Табигатьнең иң матур, иң саф, оппак карларга төренгән мизгелендә ямьле табигатьле Иске Күктау авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур, игелекле гомер кичерүче, кадерле, хөрмәтле, яраткан әнием, апабыз, дүрнәебез Резида Фәрит кызы Хәбибуллинаны 55 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Безнең кадерлебез Иске Күктау авылында Нәзилә Гата кызы һәм Фәрит Фазыл улы Янгировларның тату гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Аннан соң туган сеңлеләре өчен зур терәк, таяныч булып үсә. Туган авылындагы мәктәпне тәмамлагач, күрше Чакмагыш районында пешекче һөнәрен үзләштерә һәм гомер буе сайлаган һөнәренә тугры була. Бүгенге көндә сөекле апабыз Зәгәтпечепром җәмгыятендә тырыш, фидакар хезмәтен сала. Райондашларын гына түгел, безне якыннарын да тәмле, телеңне йотарлык ризыклар белән сыйлый. Бәйрәмнәргә матур табыннар кора, туйларга, юбилейларга, туган көннәргә чәк-чәкләр, пироглар пешереп куандыра. Гомумән алганда, апабызның кулыннан килмәгән эше юк. Бик уңган, тырыш, эш сөючән, ярдәмчел, ачык йөзле, кунакчыл, туган җанлы кеше ул. Кайчан килеп керсәк тә, якты күңеле белән каршы алып, өстәл тулы сый-хөрмәтләре белән сыйлап, акыллы, төпле киңәшләрен биреп, озатып кала ул безне. Нинди рәхәт бит ул апа янында булулар. Бергәләп утырып серләшеп, чәй эчүләр, бала чакларны искә алулар. Алдагы көннәрдә дә шулай дәвам итсен. Тагын да матур гомер бәйрәмнәрне бергә җыелып, истә калырлык итеп үткәрергә язсын. Шатлыклы гомер бәйрәмең белән котлап, сиңа гомерең буена җитәрлек сәламәтлек телибез. Кышның оппак карлары сиңа бәхет теләп төшсен. Бер үк исән сау гына бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, кадерләп үстергән кызыңның, туганнарыңның, якыннарыңның игелеген күреп, бер-беребезне хөрмәт итеп, беребезнең шатлыкка беребез куанып, дөнья мәшәкатьләрен уртаклашып, гөрләтеп яшәргә язсын Ходай. Апа, синең туган көнгә җыелдык нәсел белән. Йөрәккәең бу уңайдан дулкынланадыр, беләм. Уйлыйсыңдыр, кайчан гына өй тулып үскән чакны, сазга батып ялан тәпи, йөгергән туган якны. Исеңдәме, кайчак булса бер сәбәпсез көлүләр, кечкенәдән чалгы тотып, пешән чабып йөрүләр. Җир казулар, су ташулар, кайчакта керә төшкә. Бер-беребезне без шулай өйрәткәнбездер эшкә. Әткәй-әнкәй үрнәгендә инде кеше булганбыз. Кай арада гомерләрнең күп өлешен узганбыз. Гел рәхәт кенә булмаган, булган төрле чаклары, тик хәтердә истә калган никтер рәхәт яклары. Күмәк эшләр, җыйнаулашып, бергә бәйрәм итүләр. Бала мәшәкате белән гомер юлын үтүләр. Иң изге теләкләр белән кызың Рәйлә, сеңлеләрең Лена, Ләйсән, кияүләрең Азат, Рәшид һәм кеше туганнарың Айгил, Азат, Айзат, Айнур, Азамат һәм бәләкәч Азалия. Хөрмәтле Резида Фәрит кызы, без дә сезне якыннарыгызның җылы эчтәлекле котлау юлларына кушылып, матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез.
Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөкердәшеп яшәргә язсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Barcha bizda